Сез бүген күрдегез безнең балык алганны. Форель алдык, әйе. Биш төрлене алдык. Менә шундый. Биш төрле түгел, биш штук. Биш штук. Форель бер төрле генә. Сез анда миңа уже нидә постта язгансыз, нинди ниләр, рецептлар. Без анда инде, но мин хочу бүген аны засолить еще. Без аны еще духовкада пешерәбез, Алла бирсә, лимоннар ниләр белән тозлап, фәләнчә иттереп. Но еще делаем, короче, струганину. Мы первый раз ресторанда готовим, кстати, не дают. Нам надо веры кофе, наверное. Куда? Ну что, дуслар, как и ожидалось, бер балыктан 7 кило икра чыкты. Монда 7 киломы? Бу 7 кило бу. Да. Бу икраның эквиваленты буенча 7 кило бу. Ярар. Хәзер эшлибез струганина. Хәзер алабыз неен. Менә бу менә монда. Раненный. Тудум. У нас посуда жик безнең, шунысы җайсыз. Вот. Бу вообще красота была, братан. Күрәсезме нинди? Ах, красота. Так, моны ничә аннары? Хәзер моны хәзер алабыз неен. Кылчыкларны алабыз да. Так. Әз генә тозлыйбыз, борычлыйбыз, и әз генә шикәр сибәбез. Шикәр? Әз генә шикәр, чуть-чуть кенә. И дүрт сәгать ул будет готово. Ну, дальше ничибез хәзер? Айрат, менә моны аның кылчыкларын син йолкырга тиешсең. Самый җайлы. Самый җайлы синдә булырга тиеш. Бездә әйтәләр тәмле тамак. Не-не-не-не-не. Кылчыксыз. Кылчыксыз ит. Вот Айгуль делает лодочки. Айгуль делает лодочки. Айгуль делает лодку. Лодочки. И что, как делать дальше? Просто вот так закрыть. И она в собственном соку, получается, приготовится. Менә мине сковородага куябыз. Сковороданы давай сложим туда. Ну давай. Ну так оставлю? Там еще побольше. Так, сейчас осталось Картошка. картошка. У нас очень классная кастрюля, кстати. Ровно. Эй, у нас рыба уже готова. Менә, показываю. Та-дам! Ту-ду-ду-дум. И будет картошка на гарнир. Да, на гарнир картошку. Мы ее сварганим. Вареная картошка с жарением. С луком.